Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. КАМАЗ җитештерүчәнлекне арттыра, быел рекордлы сонда автомобиль шәдеп чыгарырга җыеналар. Бүген изге Рамазан айының 10-нчы көне Зәкәт хәйрия фонды балаларга ифтар мәҗлесе үткәрде. Яш көрәшчеләр бил алышты. Нурлатта социалистик хезмәт герое Габбас Гыймаддинов истәлегенә турнир узды. Татарстан премьер-министры урынбасары Бүтін дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шейхразиев Минзәләдә булды. Этой встречи согреет всех нас в этот день. Кунаклар белән бергә Васил Шейхразиев шатлык балалар бакчасында милли тәрбия бирүнең торышын карады. Татар йорты мини-музейын, рус телле балаларга туган тел дәресен, Идел буе халыкларының бию композициясен, Шахмат академиясе эшчәнлеген, Әпипә балалар музыка оркестры чыгышын югары бәяләде. Балалар кунакларны үзләре катнашында пешергән милли ризыклар белән сыйлады. Минзәлә гимназиясендә милли мөхиткә игътибар зур. Балалар татарча иркенләп сөйләшә, милли мәдәни түгәрәкләр нәтиҗәле эшли. Минзәлә Татар дәүләт драма театрында туган телләр елында күп кенә чаралар оештыра. Кунаклар театральләштерелгән тамашаны яратып карады. Түгәрәк стөл янында сөйләшүдә Минзәлә, Актаныш һәм Мөслим районнарында мәгариф, мәдәният учреждениеләрендә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чараларны оештыру тәҗрибәсе турында фикер алыштылар. КАМАЗ автомобильләр заводының казанышлары арасында Кама электроавтомобиле дә бар. Әлеге бердән бер машина хәзер сынаулар уза. Фәнни-техник үзәк инженерлары электродвигательләре эшен сынау вакытында куркынычсызлык системасы күрсәткечләрен дә терки. Әлеге машинаны күпләп җитештерүгә керешкәнче сертификат алырга тиешләр. Заводта шулай ук илдә әлегә иң зур карьер үз бушаткычы җыюны да үзләштергәннәр. Водород двигателендә эшләүче 18 метрлы яңа электробуста кызыксыну тудырган. Пандемиягә бәйле кризис шартларында да Ростех дәүләт корпорациясе ярдәмендә КАМАЗ заводы соңгы 20 елда рекордлы икътисади күрсәткечләргә ирешкән. Предприятиенең табышы арткан. КАМАЗның Чаллыда 8, шулай ук Башкортстанда, Самара һәм Ярославль өлкәләрендә заводлары бар. Быел рекордлы сонда 39 мең автомобиль эшләп чыгару күздә тотыла. Нурлат районы үстерүгә зур өлеш керткән социалистик хезмәт герое Габбас Гыймаддинов истәлегенә яшь көрәшчеләр турниры узды. Ярышта 12 районнан 160-тан артык көрәшче бил алышты. Хөкемдарлар һәм кунаклар көрәшчеләрнең һәр хәрәкәтен, һәр алымын дулкынланып күзәтә. Финал ярышында һәр минут хәл иткеч. Барысы да гадел булырга тиеш. Бәхәскә урын калмый. Көрәш видеоязмага теркәлеп бара. Бу Россия беренчелегенә сайлап алу турыда. Көрәшчеләр яшь булсалар да, тиз генә бирешә торганнардан түгел. Татарстанның иң кичә көрәшчеләре инде. Чөнки Россия беренчелегенә барыр өчен сайлап алу ярышлары булгач, алар бөтен килгәннәр, көрәштеләр. Хәбир Хәбибуллин өчен әлеге турнир бик әһәмиятле. Үз вакытында көрәшеп, күп тапкыр батыр булып калган. Күп еллар дәвамында Габбас Гыймаддинов җитәкчелегендә эшләгән, хуҗалык рәисе булган. Турнирны оештыру район тарафыннан, Билбау көрәш федерация тарафыннан ул бик дөрес эшләнгән эш дип саныйм. Ул яшь үсмерләр өчен, яшь киләчәк буын өчен бик кирәк. Турнирда иң күп катнашучылар Әлки һәм Нурлат районнарыннан. Һәр командада 20 спортчы. Тренер Рамис Газаиров һәм аның көрәшче улы Рәфис өчен бу турнир аеруча истә калырлык. Габбас Кемиш безнең бит Нурлатның горурлыгы, ишкәнчәктән белеп үстек, иштеп үстек аның турында. Шуңа күрә дә аның истәлегенә узган турнирда җиңәсе килә инде. 46 килограммда көрәштем. Көрәшергә бик авыр түгел иде. Столоклары буенча яшь көрәшчеләрне, тренерларны төрле номинацияләрдә бүләкләделәр. Иң яхшы тренер булып Әлкидән Илдар Әхмәров билгеләнде. Фанис Мөхәммәтов, Зөлфия Галиуллина, Ярослав Казаков, Татарстан яңалыклары, Нурлат.
Бүген изге Рамазан айының 10-ші көне Зәкәт Хәйрия фонды районнарда ифтар мәҗлесләре оештырды. Казандагы Туган авылым комплексында мөмкинлекләре шикләнгән балаларны да чакырганнар иде. Күңелле уеннар, биюләр. Туган авылым комплексында сабыйларны елмаеп каршыладылар. Табын янына утырып сыйлаганчы аниматорлар төрле кызыклы мавыктыргыч тамаша күрсәтте. Балаларына шул кадәр игътибар күрсәтүләренә ата-аналарның да күңелләре тулды. Шигырьләр сөйләделәр, осталык дәресләрендә катнаштылар. Кәгазьдән гадәти булмаган открыткалар ясарга өйрәнделәр. Клеем мы воспользовались, теперь нам нужно... Кыяш байыгач, барысы да табын янына җыелды. Ифтар ашы өйдәге кебек якыннар белән бергә үтте. Зәкәт фонды Рамазан аенда ифтар мәҗлесләрен көн саен уздыра. Бу юлы мөмкинлекләре шикләнгән балаларны чакырдылар. Алар фондта исәптә тора. Өлкәннәрнең ярдәмен һәр даим тоеп яшиләр. Ә изге Рамазан аенда сабыйларны шатландыру бирәк тә игелекле гамәл булып санала. لا تأخذه سنة ولا نوم. Ифтар мәҗлесенә килгән һәр балага күчтәнәчләр өләштеләр. Сабыйларның әти-әниләре оештыручыларга янә ихлас рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Нык дулкынланган сабыйларның йөзләре дә елмаюдан балкып торды. Анис Мөхәммәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Казанның Ярдәм мәчете ел сайын меңнән артык кеше чакырып ифтарлар үткәрүе күпләргә мәгълүм. Пандемия тәэсирендә ифтарлар саны киметелде. Авыз ачу өчен әзерләнгән ланчбоксларны волонтерлар 1200 кешенең өйләренә илтеп бирә. Моннан тыш Ярдәм мәчете ел сайын журналистлар һәм язучылар өчен дә ифтар мәҗлесе оештыра. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Мәчетнең матбугат хезмәте каләм әһелләрен иң әүвәл ярдәм тернәкләндерү эше белән таныштырды. Бу юлы күрү сәләтеннән мәхрүм булучы һәм дә начар күрүче шәкертләребез гыйлем ала. Аларга инде мин үз чиратымда монда компьютер гыйлеме бирәм. Шуннан соң аларга ахлак дәресен үткәрәм. Журналистлар Ярдәм мәчете тарафыннан башкарылган изге гамәлләрдән хәбәрдар әлбәттә. Ярдәм мәчетен чынлап та бик күп итеп матбугат чаралары язалар. Аларның эшләре, күрсәтерлек эшләре, таратырлык уңышлары бик күп алга баралар һәм шулай ук алар үзләре белән эшләгән журналистларга да хөрмәт күрсәтәләр. Ярдәм фонды карамагындагы тернәкләндерү курслары, Бирбаштагы пансионат, Теләче районындагы балалар йортында тәрбияләнүчеләр турында мәгълүмат. Гомумән, Ярдәм мәчете үткәргән күп санлы мәрхәмәтлек чаралары нәкъ менә гаммәви чаралар аша халыкка җиткерелә. Ярдәм фонды Рамазан аенда иң беренче шушы ураза тотучыларны һәм мохтаҗ кешеләрне, инвалидларны, ялгыз авыл кешеләрне, күп балалы әскермле гаиләләрне шушы ифтар ризыгы белән тәэмин итеп барабыз. Каләм әһелләре өчен үткәрелгән ифтарда Бельгия татарлары җәмгыяте җитәкчесе Лилия Вәлиева да катнашты. Бу бик зур бәхеттер инде туган илемә кайтып, Рамазан аен үземнең мөселман кардәшләрем белән бергә үткәрергә. Мин моны Аллаһ Тәгаләдән бик зур бүләк дип кабул итәм. Дәүләт һәм шәхси гаммәви чараларның баш мөхәррирләре, дини темага язучы журналистлар, әдәбият әһелләре катнашында укылган акшам намазыннан соң ифтар мәҗлесе башланды. Бу елда безнең Рамазан аенда без ланчбоксларны таратабыз һәм дә шушы безнең күрмәүчеләр, курсларга килгән күрмәүчеләр һәм якын шундый мәчеткә йөрүчеләрне шулай ифтар мәҗлесләре белән сыйлыйбыз. Бүген журналистларны чакырдык, чөнки бу безнең гадәти инде булды. Ел сайын чакырабыз алып берсә, шул киләчәктә дә бергә эшләргә язсын. Пандемия шартларында да сәбәп бар дип кул кушырып утырмый Ярдәм мәчете коллективы. Күрәсең, шуңа да Аллаһы Тәгалә ярдәмлеләрне ярдәменнән ташламый. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Апрель соны дөнья күрү уңайыннан Идел яшьләр журналы Татар китабы йортында дусларын җыйды. Дуслар очрашуында хәбәрчебез Мөршидә Җихан да катнашты.
Татар китабы йортында Идел яшьләр журналының фатирнигы татарча әйтеп әйткәндә дуслар җыелган җирдә дип аталган очрашуы башланып китте. Төп темасы идеология нәрсәне өйрәнә. Идел журналының өйрәнгән темалары күп әлбәттә, әмма бу очрашуда катнашучылар күбрәк кем ул 21 гасыр яшьләре. Алар нинди булырга омтыла дигән сорауларга җавап эзләде. Безнең Идел яшьләр журналында яшьләр эшли, без аларны дуслар буларак та чакырабыз, һәм алар кинәт кенә идеология дигән фән уйлап таптылар. Шуннан килеп чыкты ул, шуннан кызык кына үсеп китте. Хәзер инде без аның буенча тулы бер кичә оештырырга да булдык. Кунаклар да гади генә түгел, журналда басылып чыккан язма геройлары, журналист, рәссам, артист һәм башкалар. Аларның һәрберсе үз һөнәре осталыгы белән генә түгел, дөньяви фикерләре белән дә уртаклашты. Өз битен ирешкән Идел журнал кайдыр менә ул гомер буе булды, нәрсәдер чыгара, безнең кайвакытта карыйбыз, укыйбыз. Яки нәрсә мине шатландыра, соңгы вакытларда Татмедианың яңа журналлары, элекке булган журналлары, чынлап та әйткәндә син аны ачасың диге, һәм батырлык белән ачасың, беренче көтмичә, һәм анда кызыклы темалар ачыла. Шәхсән миңа кызыктыр инде, мин башка кеше өчен әйтә алмыйм. Шуңа күрә мондый аларның адамнары һичшиксез минем өчен бер куюлык мәгънәсе, сыйфаты чалдырган адым. Фатирникта яңгыраган фикерләр Идел журналдай заманчада Идел елгасы кебек тирән дә, киң дә булды. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан яңалыкларын китап ачтым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Татарстан китап нәшриятында соңгы арада басылып чыккан яңа китаплар белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина таныштырыр. Исәнмесез. Яңа басылган татар китаплары белән сезне мин Ләлә Зәйнуллина таныштырам. Матбугат һәм масса күләм мәгълүмат коммуникациялары буенча федераль агентлык мәгълүматларына караганда, Россия халыкларының 52 илендә китаплар басыла. Алар арасында сон ягыннан татар телендәге китаплар беренче урында. Татарстан китап нәшриятында көн сайын яңа китап басыла. Күптән түгел Илмира Шарифуллинаның Алма апа китабы табадан төште. Бу китапка авторның төрле елларда иҗат иткән проза һәм сәхнә әсәрләре тупланган. Китапта Алма апа повесты төп әсәр. Ул сюжетны журналист Илгизәр Сәмиуллинаның гыйбрәтле, шул ук вакытта сокландыргыч тормыш юлы аша чагылдыра. Ни өчен Алма апа безнең татар халкында кадерле кешеләрне, якын кешеләрне менә үз исеме белән түгел, һәр вакыт шушындай Шибәр апа, Матур апа, Алма апа, Бәләкәй абый, Шибәр җиңги, менә шушындай матур исемнәр белән атау гадәте бар. Алма апаның бер туган энесе бик яшьли үлә, балалары кала мәктәп яшендәге, һәм киленнәре кабат кияүгә чыгып, шушы балаларны балалар йортларына бирә. Гомумән шушы ачы язмыш, яңадан әни кеше үзе дә үлә, фаҗигале рәвештә, билгеле серле рәвештә. Менә шушы ачы, шул ук вакытта шушы Сәнифәнең батырларча соклангыч итеп шушы балаларны аякка бастыру. Китаптагы башка әсәрләрдә әниле ятимнәр, телләр темасы тирән психологик кичерешләр белән язылган. Авторның повесть-хикәяләре, пьесалары тормыш тәҗрибәсе тупларга ярдәм итә. Бүгенге көндә кисәгә сыя торган йомшак тышлы китап популярлаша бара. Сюжет җиңел, аңлаешлы булса, укучы аны юлда барганда укып та чыгала. Казанның татар китабы йортында кисә форматында чыккан Никах китабы тәкъдим ителде. Никах Татмедиа җәмгыятенең Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 3нче басма. Беренчесе Нәбирә Гыймаддинованың Уйламаган көнем юк, икенчесе Марат Кәбирнең Киллер китабы. Ул Татмедиа җәмгыятенең Идел пресс полиграфия комплексында 2000 тираж белән басылган. Бу интернетта, социаль челтәрләрдә аны тарату. Бу актив рәвештә безгә булыша, һәм бүгенге көндә бу китаплар бик тиз арада эшләнәләр, 1-2 ай эчендә, һәм әлбәттә 1-2 ай эчендә сатылып та үтәләр. Никахның авторы Башкортстанда яшәүче Хисаметдин Исмәгыйлев. Ул әдәбиятка соңлап, шактый тәҗрибә туплап килә. Бу аның беренче китабы. Ә хәзер китапны тәкъдим итү чарасында катнашкан язучыларга сүз бирик. Хисаметдин агай язган әсәр. Ул әлбәттә мактауга лаек. Рәхмәт сезгә, Казан утлары редакциясенә. Казан утлары авторның үзе укылышлы әсәрләрен сайлыйбыз.
bir nindi aның халык шагыйре, халык язучысы икәнне дә карамыйбыз, Тукай премиясына да карамыйбыз. Без аның нәкъ менә укылышлы булуына игътибар итәбез беренчедән. Мин биографиялы язучыларны яратам һәм аның геройлары хәрәкәтчән шундый. Без вакыйга булган әсәрне эшләү җиңел була, чөнки вакыйгадан вакыйгага күчәбез. Менә юк кына ибердән дә кыз белән җегетнең шаяртудан ясалган язмышы бит. Үртиләр тегеләрне. Чынга китә бит малайлар. Шын шәхеснең, татар кешесенең яңа экстремал ситуацияда җиңә алуын, үзен саклап калуын күрсәткән бик кыйммәтле әсәрләр дип саныйм. Шуңа күрә Хисаметтин алга таба да сине яңа әйберләр көтәбез. Әсәрдә шын ират образы сурәтләнә. Соңгы елларда ул әдәбиятта тансык, чөнки күбрәк хатын-кыз образлары өстенлек итә. Бүгенгә менә шулар китаплы булу, ул мәгърифәтле булу. Кабат җәй җитә. Кыш гриппыннан ничек сакланырга, каз бәбкәләре, чебешләр сатып алганда нәрсәләргә аеруча игътибар итәргә. Хуҗасыз этләр проблемасын җайга салу юллары нинди? Куллану базарын сыйфатлы ашамлыклар белән тәэмин итүдә республикада Меркурий системасы ничек кулланыла? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры шушы четерекле сорауларга багышланды. Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелеге идарәсенең дәүләт ветеринария бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин тыңлаучыларга киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагының телевизор караучыларны кызыксындырган һәм борчыган кайбер сорауларга җавап бирүен сорадык. Идрис Мөдәрисович, хәерле иртә. Исәнмесез. Кыш гриппы таралудан саклану өчен нәрсәләр киңәш итәр идегез? Яз җитте белән безнең зылаяктан кышлар кайта. Алар безне төрле авырулар алып кайтырга мөмкиннәр. Шуңа күрә бигрәк тә яз җитте белән авыл халкы, авылда торган, хәзер соңгы вакытларда авылда торган гына түгел, бакчаларда да төрле кошлар, каз бәбкәләре, үрдәкләр, күркәләр һәм башка төрле кошлар, кош бәбкәләре алып үстерәләр. Иң беренче таләп булыр шул, ул кайдан ала, кемнән сатып алу. Чөнки күпчел вакытта мин инде теге үткән еллар буенча әйтәсем килә, машинадан сатып йөрүчеләр, алып сатарлардан зинһар өчен алмагыз. Алган дәвердә дә документын карарга кирәк. Иң беренче ветеринар таләпләре буенча безнең ветеринар саправый документ дибез инде, ул Меркурий аша оформить ителә. Шуны таләп итәргә кирәк. Аннан соң автомашина номерларын, кем ул, нинди кеше, кайдан, кайсы регионнан, бигрәк тә безнең инде соңгы елларда Чувашиядән алып китерүчеләр, алып сатучылар күп булды. Маридан һәм башка төбәкләрдән. Шулар аркасында безнең былтыр да 18 елда бигрәк тә 6 районда, 6 муниципаль районда шушы күп кенә авыл халкының кышлары шушы высокопатогенный грипп дибез инде, шуның аркасында югалтулар кичерделәр. Сезнең белгечләр нинди тикшерү рейдларына чыга? Без бүтән фабрикаларны, зурмы, кичкенәме, крестьянск фермер хуҗалыкларын, аннан соң эшмәкәрләрне, индивидуальный предпринимательләр кемнәр бүген тота кошларны күп күләмдәме, аз күләмдә, нинди генә кош тотса да, казмы, үрдәкме, тавыкмы, күкәй сала торган тавыкмы, күркәме һәм башка кошларны тоткан һәр бер хуҗалыкны юридик хуҗалыкларны да тикшерү үткәрәбез плановые. Бу инде 104-нче приказ буенча авыл хуҗалыгы министрлыгының 2006 елдан бирле ул. Аның үтәлешен, аны ничек алар үтиләр, без тикшерәбез. Шулай ук кемнәр сату алу итә. Кош ул инде кошларның ите беләнме, или аның деликатеслары белән, аның катнашмаларын ясалган ризыклары беләнме, аларны да бу инде торговый точкалар дибез, сатучыларны да һәр вакытта без даими тикшереп торабыз. Татарстанда Меркурий системасы ничек эшли? Меркурий аша һәр бер сатучы, алучы продукцияны безнең контрольный продукцияга керә инде. Ит продукцияләре, сөт продукцияләре, азык, катнашма азыклар һәм башка менә кулланышта булган һәр бер продукция Меркурий аша оформление итәргә тиеш.
Анда Меркурий ул шундай система дейбез инде, электронный. Бүтін кеше аны күрә. Бу жетиштирүүчүдөн башлап куллануучуга кадерле булган араны көрсөтүп турсун үчүн һәм нинди продукцияны ясалган, аның серия каян чыга, благополучие дейбез инде, местности, нинди местностьтан чыга, ким жетиштирә, сырья кайдан килгән, күләме җитәме, аннан соң шул жетиштергән продукциянең сорыгы чыкмаганмы, зур таләпкә, шуның иң зур таләпләрнең берсе. Аннан лаборатория үткәрелгән тикшерүләр һәрберсе Меркурийда теркәлә. Хуҗасыз этләр проблемасын җайга салу өчен нәрсәләр тәкъдим итәсез? Бик авыр мәсьәлә бу, чөнки күпчелек бар инде шундый очраклар, күп кешене, балаларны бигрәк тә беренче җиратта балаларга алар ташланалар. Моны районнарда булган хөкүмәт башлыклары, хакимият башлыкларына беренче карата инде аларга приют оештыру таләп ителәләрдер. Бу мәсьәләне чишү юлы алар үзләре генә чишеп бетерәлмиләр. Волонтерлар да безнең республикада бар районнар, мин аларны атап әйтмим, бар кайбер районнар алга киткән районнар бар бу мәсьәлә буенча. Алар инде күптән шөгыльләнәләр, приютлар оештырдылар. Анда волонтерлар белән берлектә суббайтларны алып кайталар. Һәм шушында иң беренче ветеринар берләшмәләре, белгечләре белән һәрбер районда алар безнең бар. Алар аны вакцинация ясыйлар, кытыру чиренә каршы күзәтү астына алалар һәм стерилизация үткәрәләр. Бар очраклар каян алганнар шушында кире кайтарып та куялар. Телевизор караучылар көнүзәк сораулар белән сезгә ничек мөрәҗәгать итә ала? Безнең бар сайт бар инде, бар интернет приемный. Безнең телефоннар инде 570 0820 бу приемныйда. Безнең отделның телефоннары 277 65 43 277 52 79. Минем үземнең бүлмәдәге телефон инде 278 93 53. Без һәр вакытта үзебездән килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Мөрәҗәгать итәргә мөмкин һәр вакытта. Идрис Мөдәрисович, әңгәмә өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелеге идарәсенең дәүләт ветеринария бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин иде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау буллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.